سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد أما بعد. Хөрмәтле дин кардәшләрем, без сезнең белән үткән атнада көнчелек турында сөйләштек. Аның зыяны турында, никадәр зур гөнаһ икәнлеге турында сөйләштек һәм шушы вәгазь алдыннан бер хадис укыдык. Хадис буенча пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, кыямәт көнендә иң үкенгән кеше булыр шул ки, үзенең ахирәтен кешенең дөньясы белән сатып җибәргән кеше. Ягъни кеше үзенең ахирәтен биреп, кемнеңдер дөньясын кайгырган кеше, ул кыямәт көнендә иң күп үкенгән кеше булыр. Көнче кеше нәкъ шулаймы? Кешенең дөньясына көнләшеп, ахирәттә бер нәрсәсез кала торган кеше, аның турында хадис. Һәм әйттек, бу хадис буенча бик күп төрле гөнаһларны, бик күп төрле мәсьәләләрне күтәрергә була. Бу атнада кайбер кардәшләребез сорау бирделәр, тагын кемнәр шундый кеше булырга мөмкин, ягъни үзенең ахирәтен кешенең дөньясына саткан кешеләр кем ул булыр? Бүген, иншаллаһ, күзәтеп йөрү турында сөйләшәбез. Күзәтеп йөрү, шпионаж. Күзәтеп йөрү инде ул ачык булырга мөмкин, кеше ачык иттереп, максат куеп, күзәтеп йөрергә мөмкин кешене. Һәм яшерен дә булырга мөмкин. Ягъни, мәсәлән, кинәт кенә каядыр нәрсәдер ишетте, кинәт кенә нәрсәдер күрде, нитте, җирде. Ягъни шундый гадәте булырга мөмкин. Бернинди дә файда күрмичә, шундый гамәл белән шөгыльләнергә мөмкин кеше. Болар җәмәгать икесе дә гөнаһ. Икесе дә гөнаһ. Инде ачык күзәтүче, күзәтеп йөрү, ачык күзәтеп йөрү Аллаһ субхана ва тааля безгә Хуҗурат сүрәсендә 12 аятта әйткән, Астаизу билла, Я әйюхаллазина аману, эй иман китергәннәре, эй иман китергәннәре, Иҗтәнибу касиран миназан, күп иттереп кешедән шикләнүдән җырак булыгыз. Ягъни кешеләрдән шикләнеп, артык күп шикләнеп йөрүдән җырак булыгыз. Инна бa'да занни исм, чынлыкта кайбер шикләнүләр гөнаһтыр. Вала таҗассасу һәм бер-берегезне күзәтеп йөрмәгез. Шпионаж рөхсәт ителгәнме? Бер-берегезне күзәтеп йөрмәгез дигән. Вала таҗассасу. Әлбәттә, сугышта шпионаж яхшы, әйме? Шпи... Сугышта шпион ул безнең разведчик була, әйме? Ул безнең өчен, молодец. Сугышта ярый. Ләкин башка чиракларда бөтенесе гөнаһ. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, пәрдәне рөхсәтсез ачып куеп кешенең өенә карау ди, гөнаһ. Астагфирулла. Пәрдәне, ягъни без киләбез, әйме? Авылда ишек ачык, әйме? Кеше нитми. Башны тыктык дигәндә, әйме? Ишекнең теге ягына башны тыгып карадык, нәрсә анда? Гөнаһ. Диде пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Пәрдә артыннан рөхсәтсез карау гөнаһ диде. Икенче хәдистә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, кыямәт көнендә колакларны җылытып җиргән кешегә колагына эретелгән кургаш салыныр ди. Ягъни колагын җылытып җөри торган кешеләр бар, әйме? Килде дә ике кеше сөйләшеп утыра, өченчесе утырды, нәрсә анда сөйләшәләр микән тегендә? Сөйләш шушы колакларын җылыта торган кешегә кыямәт көнендә колагына эретелгән кургаш салыныр. Ах, Аллаһ сакласын, җәмәгать. Һәм җәмәгать бу махсус булырга да мөмкин, әйме? Махсус. Кеше нәрсәдер үзенең максаты белән тыңларга мөмкин, шулай бит? Һәм махсус булмаска да мөмкин. Икесе дә гөнаһ җәмәгать. Ягъни без әгәр дә каядыр нәрсәдер ишетәбез икән, астагфируллаһ, киттек, әйме? Килдек, ишектән шакыдык, ишек ачык, Беркем дә дәшми, нәрсә эшлибез? Борылабыз да китәбез. Анда башны тыгып карасак, ул гөнаһка санала. Бер мәшһүр бер вакыйга булган. Гумар радиаллаху анх, Гумар радиаллаху анхны бөтенегез беләсез, әйме? Характерын да беләсез, гамәлләрен дә беләсез. Хәлиф булган вакытта төннәр, төннәр буе җөридер шәһәрдән кешеләрнең хәлләрен өйрәнеп, бәлки каядыр мохтаҗлар бар, бәлки каядыр кайгы бар, бәлки тагын нәрсә ярдәм кирәк. Әгәр дә берәр нинди ихтыяҗ булса, үзенең аркасына тутырып, шунда барадыр, шушы ихтыяҗны чишәдер. Көннәрдән бер көне Абдуллах ибн Масуд белән баралар икәүләп, төнлә. Һәм Гумар радиаллаху анх бер тавыш ишетә. Бер ихатаннан тавыш ишетә һәм бер ярыктан караса, анда бер карт бабай эчеп утыра. Гумар радиаллаху анх кызу бит инде, әйме? Коймадан теге якка сикерә дә, Теге бабайны якадан тотып, син нәрсә эшлисең карт башың белән? Эчеп утырасың. Теге карт әйтә, эй, эй, мөминнәрнең хәлифәсе, бер сүз бирергә бир әле миңа, ди. Әйт, ди, нәрсә булды? Мин ди Аллаһны бер тапкыр гына, Аллаһка бер тапкыр гысьян кылып, Аллаһны тыңламадым, син өч мәртәбә. Ничек ди? Шулай син өч мәртәбә. Беренчедән, син минем артыннан күзәтеп тордың. Син шпионаж кылдың минем артыннан. Икенчедән ди, син минем рөхсәтне сорамыйча минем өйгә кердең ди. Сорарга тиешсең бит. Нур сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйткән, әгәр дә сезгә рөхсәт итмәсәләр, кермәгез өйгә. Өченчедән, син ди ишектән кермәдең ди, койма өстеннән сикереп кердең. Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсендә әйтә, ишекләрдән керегез диде бит. Син өч гөнаһ кылдың ди, мин бер генә. Һәм Гумар радиаллаһу ан әйтә, син дөрес әйттең ди. Гафу ит мине. Бу карт әйтә, Аллаһ Тәгалә сине гафу итсен ди. Һәм Гумар радиаллаһу ан борылып китә һәм әйтеп җылый-җылый әйтә, эх, Аллаһ Тәгалә мине гафу итмәсә, җәһәннәм була бит. Өч гөнаһ кылды бер юлы, әйме? Кызулык белән. Әлбәттә, Гумар радиаллаху анх, әлбәттә, изге нияттән җөргән, әйме? Әлбәттә, безнең сезнең белән, без сезнең белән үзебезнең авылыбызда, үзебезнең күршеләребезне күзәтеп торсак, Кемнең анда ихтыяҗ бар, нинди әбинең нәрсә анда, нинди коймасы коелган, кая утын кирәк, кайда башка ничектер. Алай күзәтеп тору, әлбәттә, ярый. Ләкин монда кирәк булмаган хәлдә, әйме? Кешеләрнең э, кирәк булмаган вакытта аларның артыннан күзәтеп, төпченеп йөрү гөнаһлардан җәмәгать. Кешенең тормышына керергә гөнаһтыр. Хәтта җәмәгать пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйткән, тыңлагыз җәмәгать, бик әһәмиятле хәдис. И хуҗасына ди, аның и хатасын күзәтеп тора торган, ягъни шпионаж кыла торган кешенең күзен чыгарырга рөхсәт ителгән. Ягъни койма, әйме? Койма, тишек, анда күз күренә, әйме, безнең якка карый. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи әйткән, шул күзне чыгарырга ярый ди. Рөхсәт ителгән. Әлбәттә, әлбәттә, менә хәзер интернеттан моны җибәрсәк, әйме, исламофоблар әйтә башлыйлар, ох, исламда күзне чыгарырга кушылган, әйме. Әлбәттә, әлбәттә, мондый чираклар беркайчан да булмаган. Беркайчан да кеше коймадан күзне күрде дә теге якка төртеп күзне чыгармаган, беркайчан да андый нәрсә булмаган. Булса ишетер идек, әйме? Әлбә анда бала карарга мөмкин. Тагын нәрсәләр болай шишмичә генә анда күзне чыгарырга ярамый, әлбәттә. Ләкин бу хадистән без нәрсә аңлыйбыз, җәмәгать? Мизан бар, мизан. Бу мизанның бер якта Аллаһ Тәгалә биргән күз нигъмәте. Зур нигъмәт, әйме? Күз нигъмәтен без сезнең белән күп мәртәбә сөйләшкән идек, әйме? Күз нигъмәте шул кадәр бөек ки, Аллаһ Тәгалә аның турында кат-кат әйтә безгә Коръән Кәримдә. Бер якта күз нигъмәте, икенче ягында кешенең шәхси тормыш. Һәм хәдистән нәрсә аңлыйбыз? Кешенең шәхси тормышы авыррактыр. Шулай бит? Әгәр дә авыррак булмаса иде, әйтер, юк, күзне саклагыз, сезнең шәхси тормыш бер нәрсә түгел. Әйткән, күзәткән кешенең күзен чыгарырга ярый. Ягъни, кыямәт көнендә килсә, шулай эшләсә, Аллаһ Тәгалә аңа бер сүз әйтмәячәк. Хакы бар иде. Мин сезне моңа чакырмыйм, җәмәгать. Мин сезне киресенчә бу якка, койманың бу ягына бастырырга телим. Теге якка түгел. Без теге як, бу яктан, әйме? Без күз салмыйк. Без. Анда нәрсә микән моның? Моның бизнеста нәрсә микән анда? Бу нәрсә эшли микән? Моның хатыны нинди микән? Моның өе нинди микән? Моның диван астында тузан бар микән? Кешенең тормышы белән төпченеп йөрмик без. Чөнки бу зур гөнаһ. Һәм бу шул кадәр зур гөнаһ ки, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва әйткән, синең күзеңнән дә өстенрәк. Һәм менә кире кайтабыз җәмәгать хәзер. Ашаддун наси надаматан яумал кыяма. Кыямәт көнендә иң үкенгән кеше булыр шул ки, раджулу бага ахиратуху бидуни ахирихи. Гайрихи, бидуния гайрихи. Шушындый кеше булыр, кем үзенең ахирәтен башканың дөньясы өчен сатып җибәрде. Туры киләме? Ягъни кешенең артыннан күзәтеп җөрү нәкъ менә шул үзебезне ахирәтне сату була да инде. Шуның өчен җәмәгать без сезнең белән бу хәлдән котылырга тиешбез. Кемдә бар, ягъни ачык булырга мөмкин, әйме? Алла сакласын. Кемдер ялгыш кына. Ягъни шундый гадәт бар, әйме? Күршеләрнең нәрсә микән анда? Койма аша карап, әйме? Ничек анда үсә микән? Казлары ничә штук микән анда? Болар болардан котылырга бик җиңел җәмәгать ике ике юл. Ягъни без хәзер хәтта инде теге яхшы әйберләр турында түгел, начар әйберләр дә әйтәбез. Начарны, начарлык булса, Гумар радиаллаху анх теге аракы эчә торган кешене күреп сикергән шикелле, менә мондый мондый хәлләр турында сөйләшәбез. Беренчедән, Аллаһ субхана ва тааля безгә Мәида сүрәсендә әйткән, астаизу билла, Я айюхаллазина аману алейкум анфусакум. Эй иман китергәннәре, Сезгә үзегезнең җаннарыгыз. Эй, Фәрид, сиңа, синең җаның, син аның турында уйла. Ла ядуррукум ман далла иза ихтадайтум. Әгәр дә сез хидаят тапкансыз икән, адашканнары сезгә зыян китерә алмыйлар. Сез хидаят тапкансыз икән, адашкан кешеләр сезгә зыян китерә алмыйлар дигән Аллаһ Тәгалә. Маида сүрәсенең 105 аятта. Илаллаһи марҗиукум җамиа. Сез бөтенегез Аллаһ Тәгалә янына кире кайтасыз. Бөтенегез. Мин, син, ул, ана тегендә җөри торган кеше, тегендә машинада бара торган кеше, җомга килмәгән кеше, бөтен кеше, бөтенесе. Аракы эчә торган, урлый торган, сугыша торган, гайбәт сөйли торган, изгелек кыла торган, бөтенегез ди, бөтенегез. Ягъни 100%, 99% түгел, 100% Аллаһ Тәгалә бөтенегез кайтачаксыз. Фаюнаббиукум бима кунтум тәгъмәлун. Һәм сезгә Аллаһ Тәгалә сез кылган гамәлләрегезне хәбәр итәчәк. Ягъни тегендә ишек артында эчкән бабай Гумар радиаллаху анх аның өчен җаваплы түгел. Ул аның өчен җавап бирми, ягъни ул анда булганда. Әм, әлбәттә, ул әгәр дә урамга чыгып эчә башласа иде, Гумар радиаллаху анх аны якасыннан тотарга тиеш иде. Шулай бит? Ләкин ул үзенең өендә үзе гөнаһ кылган вакытта, бу ди синең эшең түгел, ул сиңа зыян китерми ди Аллаһ Тәгалә. Ягъни аятның ахырында иң мөһим сүз Син, Фәрид, үзең өчен җавап бирәчәксең кыямәт көнендә. Үзем өчен җавап бирәм. Һәрбер кеше үзе өчен җавап бирә. Шәхси җаваплылык. Шәхси. Хәтта балаларыбыз да үзләре үзләрен өчен җавап бирәләр. Без үзебез өчен җавап бирәбез. Шулай бит? Анда күршеләр турында сүз бармый. Хәтта үзебезнең балаларыбыз өчен, әлбәттә, Бездә дә гөнаһ бар, тәрбия бирмәсәк, тагын нәрсә. Ләкин алар үзләре җавап бирәләр, без үзебез җавап бирәбез. Аят шундый, җәмәгать. Икенчедән, җәмәгать, бер хәдисне искә төшерәм. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, әгәр дә берәү кардәшнең гөнаһын капласа, ди, андый хәдисләр берничә бар, төрле төрлеләр. Әгәр дә берәү кардәшнең гөнаһларын капласа, фаш итмәсә, кешеләргә сөйләмәсә һәм аны үгетләсә, Анда шәрыктан аңлыйбыз, аны үгетләсә, аңа насихат итсә, ул әйтерсең лә тере килеш күмелгән кызны кире чыгарган шикелле була. Ягъни беләбез, гарәпләр э, җәһилият вакытында кызларын тере килеш күмәләр иде. Бу инде исламга кадәр булган хәл һәм менә шушы, әгәр дә без үзебезнең кардәш, кардәшебезнең хаталарын, кимчелекләрен күреп, аны фаш итмәсәк, һәм әгәр дә аны үгетләсәк, насихат итсәк, әйтерсең лә син шушы чокырдан күмелеп калган кызны яңадан чыгарып тормышка кайтарган шикелле буласың. Зур савап җәмәгать. Ягъни без кешеләрнең э, хәлләренә кереп, аларга ярдәм итәргә тиешбез. Аларның хәлләрен төпченеп, ниндидер әшәке максатлар белән кылырга тиеш түгелбез. Аллаһ сакласын. Хаза валлахи тауфик, альхамдулилла бисаваб, Раббана зидна илма нафиа ва ризка тойиб ва амаль мутакаббаля, я ибадуллах, удгу иля Аллах, ва иннаху самиун дуа.